Әни, син элек сериаллар карарга ярата идеңме? Син нәрсә, Изаура? Әлбәттә, юк. Изаура, Изаура. Ичмасам, ничек яшисең дип сорар идең, сеңлем. Ничек яшисең, апа? Әй, туганкаем, сорама да. Синең бу егетең 23 яшьтә. Бер тапкыр айныткычта булып чыгарга өлгергән. Сугышкан өчен штрафка тарттырылган. Армиядә хезмәт итмәгән. Энурез белән чирли. Эше турында алдаган. Дөрес, ул чынлап та кибеттә эшли, әмма зал менеджеры булып түгел, гап-гади сатучы булып. Э, интернетта боевиклар, эротик фильмнар карый. Түбәндәге сайтларда теркәлгән. Әти! Син ФСБдан китмәсәң, мин беркайчан да кияүгә чыга алмаячакмын! Кызым, мин кичә синең машинада китеп барганыңны күрдем. Шуннан? Синең яныңда ап-ак чәчле ир утыра иде. Әти, ул ир минем инструкторым. Инструкторың? Әйе. Ул минем янга машинага утырганчы, аның чәчләре кара иде.